Тыйгылды мектебинде узак йыллар физкультура укытучысы булып эшләгән Фәнисә Габдерхакова турында җирлек халкы бүген дә җылы истәлекләр генә саклый. Елдагы январь ахырында үткәрелүче чаңгы юлы авылдашларны гына түгел, район халкын да берләштерә. Чаңгы ярышлары елда шулай үткәрелә Фәнисә истәлегенә. Фәнисә безнең бик оста чаңгычы иде. Шуңа күрә менә елда үткәрәбез. Аллага шөкер, халык бик күп җыела һәм укучылар 99 укучы килгән менә бу ел. Башлангыч мәктәпләр арасында бер чакрымга узуда малайлар арасында түбән табыннан Альмир Хабибуллинга тиңнәр булмады. Икенче һәм өченче урыннарны Олы Чакмактан Нурислам Карипов белән Яңа Усыдан Нияз Искәндәровлар бүлеште. Мин инде бер-ике чактан чаңгыда шуырга яратам. Һәм шуңа бу ярышка үземнең мискилеү өчен килдем инде. Үз теләгем белән килдем бу ярышка. Мин спортны яратам. Түбән Табын мәктәбендә укыйм, 5нче класста. Мин спортлан шу бәләкәй чактан шуйланам. Башлангыч мәктәпләр арасында бер чакрымга узуда Мөслим гимназиясеннән Кәримә Фәтхуллина, Мөслим лицейнан Рәйлә Садыртдинова, Тыйгылды мәктәбеннән Алия Хәйретдинова беренче өчлеккә керде. Бүгенге ярышларга безнең 100дән артык бала җыелган 17 мәктәптән. Без инде башлангыч класслар һәм урта звено класслар арасында ярышлар үткәрәбез инде. Спонсорлар тарафыннан безнең бүләкләр куелган кубоклар, медальләр. Төп мәктәп командаларына килгәндә кызлар 2, малайлар 3 километрга узышты. Призлы урыннарны Әмәкәйдән Лияна Нуриева, Яңа Усыдан Камила Григорьева, Олы Чакмактан Алина Нәбиева, Мөслим урта мәктәбеннән Ислам Гыйлметдинов, Михайловкадан Максим Игнатьев, Тотбүләрдән Раниф Хафизов алды. Башлангыч мәктәп командалары арасында Мөслим гимназиясе, төп мәктәп командалары арасында Әмәкәй мәктәбе командасы җиңүче булды. Җиңүчеләргә иганәчеләрдән кубоклар, медальләр, бүләкләр һәм грамоталар тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.